Сәламләгән чакта кешеләрне, булмасын дип каты кулларым, саф чишмәгә барам, беләм чөнки дырфалыкны аның юарын. Бусагадан сабый бала кебек атлап китәм тәүге адымны, бөтен дөнья миңа көлеп карый, бөтен дөнья шундый ягымлы. 2022 елның январында танылган язучы, Татарстанның халык шагыйре, прозаик, драматург, күп санлы җырлар авторы, дәүләт эшлеклесе, кайчандыр Татарстанның Дәүләт Советы комитеты рәисе, күпләргә республикабызда бик тә җитди эшләр башкаручы, мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр өчен җаваплы кеше буларак таныш, талантлы шәхес Разил Исмәгыйль улы Валиев дөньяга килгән. Инде әлеге юбилар хакында да игелекле икелләргә таянып сөйләшү вакыты җитте. Монда эшләр булайрак тора, тамашачы дуслар. Ул 4нче гыйнвар көнне килгән дөньяга. Бу үзегез беләсез 2 тапкыр икеле. Тапкырлау таблицасындагы 2, 2, 4, дважды 2, 4-ны беркем дә үзгәртмәде әле хәзергә. Җитдирәк мәгълүматкә тукталсак, Разил Валиевның кайчандыр Казан дәүләт университетында укыганын күпләр белә булса кирәк. Әлеге университетта нәкъ менә төп-төгәл 2 курсны тәмамлаганнан соң ул Мәскәүгә, СССР Язучылар берлегенең Максим Горький исемендәге әдәбият институтына укырга керә. Бу тагы бер икеле булды юбилар язмышында. Әлеге данлыклы Мәскәү институтында укыганда да икелеләр тулы мәлләре хайран күп була юбилар әфәнде. Икелләр алып начар укыган Разил Валиев дип уйлап куйсагыз, ялгышасыз дуслар. Тирәнтен фикер йөртүче һәрвакыт уйчан, уңган егет һич кенә дә булай эшли алмый. Минем игътибарны икелләрнең башка төрләре җәлеп итте. Әлеге шәхеснең язмыш тормышында. Менә мәсәлән Мәскәүдә ул 2 төр талант ияләре, бары тик шагыйрьләр һәм язучылардан торган институтта укып белем ала. Рәсәйнең башкаласында укыган елларда ул шулай ук 2 шәхси, бик тә шәхсән үзенә генә кагылышлы мөһим уңышларга да ирешә. Матур гаилә корып җибәрә, беренчедән, һәм бәхетле әти булу шатлыгын кичерә, икенчедән. Бу хакта тормышындагы җылы истәлекләр тулы яшьлек еллары хакында соңрак сагынып үзе искә төшерә язмаларында юбилар. Бүген инде хөрмәтле юбиларның янәшәсендә 2 талантлы, буй җиткән оныклары да бар. Тарихи видеокадрларда сез хәзер шуларның берсен күрә алачаксыз тамашачы. Юбилар белән бергәләп. Яңа гына искә алган юбиларның игелекле икелләр тулы маҗаралы тормышы моның белән генә тәмамланмый дуслар. Беләсезме нәрсә? Моннан күп еллар элек аның беренче язган повесте, аның исеме нәкъ менә 2 сүздән тора, эт кояшы була, әдәбият чиновниклары тарафыннан чын барлыкны каралтып күрсәтә дип табыла. Шуңа да әлеге иҗат җимеше дөнья күргәннән соң нибары 22 ел вакыт узгач кына ул нәшр ителә. Монда да опять-таки икеле дуслар. Бу юлы инде икәү бергә Разил әфәнденең тормышында. Һәм әлеге повестьне бүген искә алуның тагы бер матур сәбәбе бар дуслар. Аны беренчеләрдән булып укыган данлыклы язучыбыз Аяз Гыйләҗев искиткеч, кызык 2 сүздән генә торган бәя бирә үзенә. Соңрак юбилар үзе бу хакта булайрак искә төшерә. Ул бuna карап торды, шәп лихы дип әйтте. Нишләп урысчада әйткәндер инде, һәм астына язып та куйды, кул язманың астына. Мин шуннан соң инде канатланып киттем.
Рәзил Вәлиев бөтен дөнья язучыларын берләштергән, исеме 2 сүздән торган Пен клубның Татарстан бүлеген оештыручылар һәм әлеге авторитетлы оешма аркылы татар әдәбиятын дөньяга таныту өстендә җитди эш алып баручы тырыш һәм булдыклы шәхестә. 2 сүз белән генә дәвам итсәк, юбилярга хас күркәм сыйфатлар хакындагы сүзебезне. Рәзил әфәнде сөйләгәннәрдән аңлашылганча, әлеге клубның искә алынганыннан кала, икенче бер үзенә йөкләнгән вазифасы да бар икән. Пен клубның тагын бер бик зур бурычы бар, ул да булса, әгәр дә язучылар, әдәбият сәнгать әһелләре, әдәбият сәнгать үз авыр хәлдә калса, аларга ярдәм итү. Менә шушы халыкара мөмкинлекләрдән, халыкара оешмаларның мөмкинлекләреннән файдаланып. Дөрес, безнең бүгенге көндә төрмәгә утырган язучыларыбыз юк, артык кыерсыткан язучыларыбыз юк. Кыерсыткан булса билгеле без ярдәм кулласуларга тырышабыз. Бүгенге көндә безнең кыерсытылган бер бик тә мөһим урыныбыз бар, ул безнең туган телебез. Туган телебезнең хәле шактый аяныч. Соңгы елларда төрле сәбәпләр аркасында кыерсытылган туган телебездә иҗат итүче юбиляр милләттәшебезнең күп санлы матур шигырьләре арасыннан кеше гомеренең 2 чорын чагыштырып, һәммәбезне уйланырга тартып торган фәлсәфи 2 җөмләне искә аласы килә бу юлысы. Хәтерлисезме? Шал карт булып, кич йокыга талам, сабый булып, таңда уянам ди юбиляр. Һәм безне опять-таки 2 сүздән торган бишек җырын тыңларга чакыра. Әлли бәлли йоклап китәр, әлли бәлли үсеп җитәр, йоклый җиһан бәллүр бишегендә, йоклый алмый әни кешегенә. Юбилярның калган икелләре хакында тамашачыларын ялыктырмыйча, әмма кызыгын төшереп калдырмаска омтылып, кызу гына тукталып итә. Игътибарыгызны кыйммәтләгез дуслар. 1985 елның җәендә ул үз теләге белән нәкъ менә 2 айга дөрләп сугыш барган Афганистанга барып, бу илне арыклыга, буйга гизеп, күп санлы иҗади әсәрләр язып кайта, кайнар ноктада. Гомумән, Рәзил Вәлиев иҗат иткән һәр нәрсә икелләр белән бәйле диярсең. Ул үзе язган 40-тан артык китабын дөньяга бүләк иткән. Ә бу 2 тапкыр 20 әпәттеки. 200-дән артык матур җыр авторы да. Һәм күзәтүләр нәтиҗәсендә игътибарны җәлеп иткән әлеге кеше белән бәйле бүгенгә соңгы мәгълүматны җиткерә. 1993 елда Америка Кушма Штатларының Төньяк Каролина шәһәрендәге биографик институты тарафыннан Рәзил Вәлиевка 20-нче гасыр кешесе дигән мактаулы исем бирелгән. Монда да нулне исәпкә алсак та, алмасак та шул ук икеле катышлы дуслар. Юбилейлар уңаеннан дөнья күргән күңелле тапшыруыбызны Рәзил Вәлиев сүзләренә иҗат ителгән матур җыр дәвам итә. Салкын кышларда җәйге җылы җилләрне искә алабыз. Венера Ганеева белән бергәләп буйымсы. Син харишин кермә төшләремә, мин бит сине күптән оныттым. Халкыбыз күңеленә үтеп керердә итеп язарга сәләтле юбиляр талант әһленә бары тик уңышлар, иҗат чишмәләренең һич кайчан саекмавын теләп калыйк. Һәм әле зак еллар үзен бәхетле хис итеп, кылган матур эшләреннән канәгатьләнү табып, дөнья күргән. Үзе язган әдәби әсәрдәге сымак яшисе килә дип, тирә-юньне рухландырып, безгә яңадан-яңа таң калдырырлык иҗат җимешләрен бүләк итүенә ныклы ышаныч белдерә. Siyah hazır barı, barı hıyalamda, yaşım hazır barı kışımda. Siyah hazır barı, barı hıyalamda, yaşım hazır barı düşümde.